Ақ изге көңіллі кешеләр генә аппак карлы кышта дөньяга киләләр. Кыштың ынйыгардары табигатьтә үзенең сафлыгы белән нисек балкытһа, безнең кадерлебез дә үзенең күңел йылыһы белән тирә-юньде матурлай, балаларына, дусларына, тугандарына йылылык өләшә. Бына шундай олы йөрәкле безнең кадерле әсәебез, өләсәебез, карт әсәебез Таулыкаева Зөбәйдә Шәрифиян кызы үзенең 70 яшьлек күргән юбилеен билдәләй. Ул кар буранлы халкын кыш мизгеленең иң матур мәлендә 1954 елның 1 февралендә Кайбулла районының хозур табигаты Янтеш авылында Хафиза һәм Шәрифиян Нарбутиндар гаиләһендә икенче бала булып дөньяга килә. Авылда мәктәпте тәмамлагач, Стәрлетамак дәүләт педагогия институтында тырышып белем ала, үзенең бала сак хыялын тормышка ашырып, укытучы һөнәренә ия була. Кулына диплом алгач, юнәлтмә буенча Хайбулла районы Быдаулык авылында урыс теле укытучысы булып хезмәт юлын башлай. Шунда ул үзенең тормыш иптәшен, безнең атайыбыз Гарифиян Рамазан улы Таулыкаев тосратып, сәстәрен сәскә бәйләйләр. Матуры дөнья гырып, гаилә тормышын башлайлар. Мәхәббәт имештәре улдары Илшат, кызлары Гөлшатка гомер бүләк итәләр. Ләкин кызганычка каршы 21 ел элек безнең атайыбыз вафат булып калды. Әсәйбез тормыш авырлыктарына бирешмәне, безне укытып, югары белем биреп, олы тормыш юлына бастырды. Шуның өчен уга мең рәхмәтлебез, уның алдында баш иябез. Әсәйбез улы йөрәкле, мәрхәмәтле, һәр сак ярдәмсыл һәм ихлас күңелле булганы өчен бөтә тугандары, авыл халкы уны ихтирам итә. Якындарына, балаларына һәр сак акыллы кәңәшләрен, фатихаһын бирә. Йөрәк йылыһын йәлләмәй. Яньянсәзләренә назлы, хәстәрлекле өләсәй, карт әсәй. Ходай сабырлык бирһен әсәй. Артабанда тормыш авырлыктарына бирешмәй. Һәр аткан таңга, яуган кардарга, аккан һаударга хакланып, үткәндәргә үкенмәй йортыбызның коты булып бәхетле гомер исергә язһын. Бүгенгеләй алсак йөзле, туган мәнле, кешелекле, киң күңелле булып, якындарыңның шатлык куанычларына төренеп, балаларыңның изгелеген күреп яшәргә насыйп итһен. Күз нурдарын түктең, күңел биреп, төн йокламай карап үттердең. Хәзер һинең газиз балаларың шатлык куанычлар килтерһен. Сау сәстәрең арасында бер агарткан сәс тә бар. Һинһез әсәй тормыш ямһез, һинһез әсәй дөнья тар. Одан гомер һаулык бирһен Ходай, баш иябез һинең алдында. Изгелегең өчен мең рәхмәт. Кояш кына көлһен гомер таңында. Һине яратып, хөрмәт итеп, изге теләктәр менән улың Илшат, кызың Гөлшат, кияүең Юлай, янсәрдәрең Азалия, Гүзәлия, яндәрең Вилдан, Арслан, Таһир, Амирлан.